Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студиядә мин, Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Кышкы чорда юл һәлакәтләре саны арта бара. Шуңа бәйле юл хәрәкәте иминлеге буенча район комиссиясендә сүз кышкы чорга әзерлек турында барды. 2021 елның 9 аенда районда 5 юл-транспорт фаҗигасе теркәлгән. Юл-транспорт фаҗигаләренең күпчелеге Актаныш-Мөслим юлында булган. Мөслим-Саклаубаш Юлтимер һәм Мөслим-Иске Сәет юлында берәр юл-транспорт фаҗигасе теркәлгән. Бу шушы участокларда юллар торышына һәм юл билгеләренә игътибар итү кирәклеге турында сөйли, ди ДАИның район бүлеге җитәкчесе Айнур Хәйретдинов. 2021 елда биш юл һәлакәте теркәлде. Бу инде биш юл һәлакәте кайсы очракларда кеше тән җәрәхәте или үлем очраклары дип әйтәбез. Ә болай барлык механик ДТПлар безнең 176, бу юк бар бәрелешләр, техник зыян гына ала торганнар. Шушы биш юл һәлакәтендә безнең 7 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәте алды. Бу былтыргы саннар белән чагыштырсак, безнең былтыр бу вакытта 14 юл һәлакәте теркәлгән ие, 17 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәте алган ие. Без былтыргыдан аермалы буларак, Аллага шөкер дип әйтәбез, үлүчеләр санын киметәлдек. Юл фаҗигаләренең төп сәбәпләре исә тизлекне дөрес сайламау һәм юлда транспорт чарасының урнашуына бәйле кагыйдәләрне бозу белән бәйле. Фаҗигаләрне кисәтү максатында ЮХИДИ хезмәткәрләре төрлечә эш алып бара, профилактик акцияләрне дә еш үткәрәләр. Безнең бүгенге көнгә 78 кеше руль артында исерек килеш тотылды. Алдагы елда бу унга кимрәк иде. Безгә дә шушы саннарны, арт саннарны арттырмау йөзеннән, юлда кизү торуларны арттыру, рейд саннарын арттыру белән җиңәрбез дип уйлыйбыз. Һәм инде машина йөртүчеләрдән, җәяүлеләрдән үзләрен саклаулары, юл кагыйдәләрен тиешле таләптә үтәүләрен сорар идек. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сәхбетдинов район үзәгендә юлларны кардан чистарту өчен биш үзбушаткыч КАМАЗ, ике автогрейдер, ике погрузчик, мини-погрузчиклар һәм башка техника белән башкарачагын әйтте. Район үзәгендә 66 урам бар, 13 урамда бортлар ясалды. Әлеге урамнарда карны төяп түгү планлаштырыла. На данный момент у нас в Татавтодоре подготовлена техника в количестве 15 единиц, заведен в склад, то есть ПСС, более 2000 тонн. Надобность какая-то будет в дальнейшем, естественно, мы еще будем завозить их. Хуҗалык тәэмин итү унитар предприятиесе җитәкчесе Марат Кашапов кышкы чорда авыл юлларының чистартылмавы мәктәп автобусларына проблема тудыра, диде. Авылларда юлларны иртәнге 9-10 тирәсендә генә чистарталар. Мәктәп автобуслары исә балаларны алырга иртәнге алтыда ук чыгып китә, әмма авыл эченә керә алмый. Район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рафаэль Демидов авыл башлыкларына әлеге мәсьәләне хәл итәргә кушты. Римма Авзалова, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Август Мөслим ашлык кабул итү предприятиесе яңа технологияләр куллана. Яңа киптерү җайланмалары сәгатенә 85 тоннага кадәр ашлык киптерә ала. Ашлык кабул итү предприятиесе Мөслим, Минзәлә, Азнакай районнарына хезмәт күрсәтә. Ул берьюлы 45 мең тонна ашлык сыйдырырга сәләтле. Узган ел предприятие 139 мең тонна ашлык кабул иткән булган. Бу хакта тулырак Римма Авзалова сюжетында. Август Мөслим икмәк кабул итү предприятиесе Мөслим, Минзәлә, Азнакай районнарында хезмәт күрсәтә. Ул берьюлы 45 мең тонна икмәк сыйдырырга сәләтле. Узган ел предприятие 139 мең тонна икмәк кабул иткән һәм чистарткан. Табигать шартлары бик уңай булмады авыл хуҗалыгы буенча. Шуңа күрә инде без булган 50 меңнән артык тонна икмәкне җыеп, эшкәртеп, складларга салдык. Күпмеседер инде безнең уже бүгенге көндә икмәкләрнең сатуы башланды. Күпмесендер инде кире хөкүмәт оешмаларга сатабыз, бүтән сатып алучыларга сатабыз. Бүгенгесе көндә безнең складларда күбрәк майлы культуралар, рапс һәм көнбагыш сакланышта. Биредә биш киптерү җайланмасы эшли, шуларның өчесе соңгы елларда кайтарылган. Алар тулысынча автоматлашкан. Аларның егәрлеге югары, шул ук вакытта энергия саклауга корылган. Алтай 65, Алтай 85 киптерү җайланмалары сәгатенә 65, 85 тонна икмәк киптерергә һәм чистартырга сәләтле. Виста сушилкасы урнаштырылды. Шунда инде беренче эшкәртү, аннан соң семенаны тиешле кондициягә җиткерү планлаштырыла. Инде ул менә хәзер өченче сезон без анда семена хәзерлибез агрофирмага. Монда басудан кайткан икмәкне беренче эшкәртү, калибрлау һәм шулай ук киптерү урнаштырыла. И шушыннан ук алар аны басуга алып чыгып китәләр чәчергә кондициягә китерелгән семенаны. Предприятиегә икмәк күчерү өчен JSB погрузчиклары да кайткан. Яңа техниканың чүмечләре телескопик, алар җиде метрга кадәр күтәрелә ала. Инвестор дип әйтәбез, Агус компаниясе 420 миллионнан артык акча кертте предприятиене яңартуга, технологиясен үзгәртүгә. Шушы вакыт эчендә без өч өр-яңа сушилка корып, кулланышка тапшырдык. Яңалык буларак безнең территориядә, дип әйтергә кирәк инде, капчыкларда саклау ысулы кулланыла. 6 меңнән артык тонна икмәк капчыкларда ята бүгенге көндә, калган икмәкләр инде складларда ята. Предприятие сәнәгать куркынычы буенча өченче класслы объект исәпләнә, биредә даими эштә 75 кеше хезмәт куя. Сезон вакытында эшчеләр саны йөзгә җитә. Җәйге чорда предприятие студентларны да эшкә ала. Римма Авзалова, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Өченче ноябрь көнне барчасы зур этнографик диктант язды. Диктант Россия төбәкләрендә һәм БДБ илләрендә 1500 мәйданчыкта узды. Диктант халыкның этнографик грамоталылыгын, Россиядә яшәүче халыклар турындагы белемнәрен бәяләргә, шулай ук этнографиягә игътибарны кирәкле һәм актуаль фән буларак җәлеп итәргә мөмкинлек бирәчәк, ди акцияне оештыручылар. Бу этнографик диктантта беренче тапкыр катнашуым, сорауларны карап чыктым. Этнографиягә, татар үзеңнең милләтеңә, аның культурасына багышланган сораулар дип аңладым. Һәм җавап бирермен дип тырышам, уйлыйм. Моңа хәтлек башка төрле диктантларга катнашканым булды. Этнографический диктант турында мин газетадан укыдым һәм социаль челтәрләрдән укып белдем. Кичә миңа мәчеттән шалтыраттылар, барасың килмиме дип. Мин кызыксынам тарихи, тарихи мәгълүматлар белән. Шуның өчен барырга, килергә уйладым, диктант язырга. Язуны оештыруның максаты, Россия территориясендә яшәүче халыкларның мәдәниятенә, гореф-гадәтенә, йолаларына, аларның көнкүрешенә дәге булган үзенчәлекләренә игътибар итү һәм Россия территориясендәге яшәүче халыкларның үзара дуслыгына, толерантлыгына ярдәм итү өчен оештырыла бу. Акция нәтиҗәләре Россия Федерациясе Конституциясе көнендә, уникенче декабрьдә билгеле булачак. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Изге күңелле эшмәкәр, хәйрияче Илгиз Исламов Йөрәк җылысын кушып исеме астындагы игелек акциясенә беренчеләрдән булып старт бирде. Киң күңелле, олы йөрәкле райондашыбыз белән чиксез горурланабыз. Аның үрнәгендә башкаларның да күңеле игелеккә тартылсын иде. Исәнмесез. Бәшир апа, менә сезгә Илгиз Зәкиевич менә шушы изоляция уңаеннан әйме, сезгә пакет тутырган. Рәхмәт, кызым, рәхмәт әйтәм. Ярар. Катлаулы заманда яшибез, вәзгыять үзгәреп кенә тора. Бик күп өлкәннәр авыру йоктырудан куркып өйдә генә торырга мәҗбүр. Якын-тирә кибетләргә дә барырга шикләнә кайбер абый-апалар. Менә шушындый изоляция вакытында ялгыз һәм ярдәмчесез калган өлкәннәрне кайгыртып, Илгиз Зәкиҗан улы 200 дән артык азык-төлек пакеты тутырып, аларны өлкәннәргә өләшә башлады. Авыр сугыш елларында бик күп нужалар күрдем. Мин яшь чагында, 16 яшемдә чыгып киттем, кызым, рәхмәт. Башлыкларга да, барсына да сугышлар чыкмасын, еллар тыныч булсын, икмәкләр булсын. Ачлыклар булмасын, кызым. Дөньялар бик матур да бит, әйберләр кыйбатам. Безнең инде Илгиз Зәкиевич бик олы йөрәкле кеше, ул инде гел өлкәннәребезгә, мохтаҗ кешеләребезгә бик нык ярдәм күрсәтә. Менә бүген дә без волонтерлар булып, олы-олы пакетлар таратып йөрибез. Өлкәннәр аңа бик нык сөенә, Илгиз Зәкиевичка бик зур рәхмәт әйтәләр. Күчтәнәч пакетларын волонтерлар таратты. Волонтер кызларның килүләрен генә көткән диярсең, әбекәйләрнең күңелләре тулып китте. Алар бүләкләргә чиксез сөенечләрен белдерде. Озын гомере белә гомер буена илебезгә, көнебезгә, Мөслимебезгә яхшылык эшләп гомер кичерсен. Мин хәзер җөзне тутырырга фәлән генә көн калып бара. Алланың рәхмәте яусын барчаларыгызга да, минем кебек шыр ятим бер мескенне хөрмәтләп, зурлап килгәнегез өчен. Мин Хәйбиҗамал апаның сосработнигы булып эшлим. Хәйбиҗамал апа Илгиз Зәкиевич җибәргән бүләккә бик сөенде, Үз изгелеге үзенә меңе белән әйләнеп кайтсын. Илгиз Зәкиевичка Ходай Тәгаләкәем картайган көннәрендә сау-сәламәт булсын Ходаем. Безне хөрмәтләгән өчен Ходай хөрмәтләсен аны. Бездән әллә ни булмас инде. Кулдан көчләр бар чагында хезмәт иттек, хәзер юк. Хезмәтләрендә исән-имин эшләргә язсын, эшләгән хезмәтләренең дәүләтен күрсен. Сәламәт булсын Ходаем, миннән теләк шул. Илгиз Исламовның игелекле гамәлләре башка эшмәкәрләргә дә үрнәк булсын иде. Бу үрнәккә барыбыз да кушылыйк, мохтаҗларга, өлкәннәргә йөрәк җылыбызны кызганмыйк. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Каз өмәсе һәр авылда көтеп алынган күңелле вакыйга. Шуганка авылында Лениза һәм Хәйдәр Вәлиевлар ишегалдында елның-елында зурлап каз өмәсе үткәрелә. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Каз, әби-бабаларыбызның яратып асрый торган йорт кошы. Ник дигәндә, элек-электән аның мамыгыннан мендәр, түшәк, ястыклар ясаганнар. Каз итеннән бик оста итеп аш-су әзерләгәннәр. Каз тәбикмәге өмәдә табын күрке булган. Бүген авылыбызда каз өмәсе. Гореф-гадәтләрнең матуры, казлар байлык, муллык билгесе, горурлыгы безнең татарның. Мамыгыннан Ак мендәрләр ясыйм. Канат белән итек себерәм. Яңа елга һәрбер өстәлдә мул сый булып казлар өлгерә. Лениза апада үткән өмәгә аның якын дуслары, авылдашлары да килгән иде. Оныгы Муратка кадәр эш табылган. Кечкенә малай каз тәпиен чистарту белән мәшгуль булды. Ә кызлар казларны чистартып бетергәч, йолкыган казларны көянтәгә асып, җырлый-җырлый су буена төшеп киттеләр. Ел саен үстерәм. Менә шулай каз өмәләре үткәрәбез. Үстерүе җиңел түгел инде. Суга куарга кирәк, казны чирәмдә йөртергә кирәк. Иртүк торам, төнлә генә ятам, төнлә тагын йөртәм инде. Әле менә быел тагын кош грибы диеп тагын ябуда тотабыз аларны. Бик әйбәт күлдә йөргәннәр. Безнең өй соңгы, иң соңгы өй. Каршыда күл бар безнең, буа, шунда йөрделәр инде. Казларны юып кайтуга хуҗабикә каз маенда тәбикмәк пешереп, чәй әзерләп көтеп тора иде. Былтыр 20 каз асрадым. Шулай ук ел әйләнәсенә 70-әр бройлер алам кош-корт. Аның өстенә тагын 20 үрдәк. Һәр ел саен күмәкләшеп өмәләр ясыйм үзем дә өйдә. Бөтен күрше-тирәне чакырып, дус-ишләрне, олы табыннар әзерләп. Каз өмәләре бик күңелле, матур бәйрәм инде ул. Менә шушылай җыелып без күршеләргә, туганнарга казлар йолкырга киләбез. Борынгыдан килгән йола ул. Аның мамык мендәрләре, шул мамык мендәрдә йоклаулары бигрәк тә рәхәт. Лениза апа тормыш иптәше Хәйдәр абый белән елның-елында күпләп каз асрый. Бәбкәләрне җәйгелектә җирлегебездәге фермер Ирек Хамадишиннан сатып алалар. Каз өмәсе ул эш кенә түгел, матур итеп аралашу чарасы да. Күмәкләшеп эшләгәч, каз йолку бәйрәм сыйфатын ала. Бүген дә каз өмәсе авыл тормышының матур бер бизәге булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Чисталыкны бергәләп саклаганда гына яшәгән җиребез матур булачак. Нигәдер моны күпләр һаман да аңлап җиткерми, күрәсең. Шулай булмаса, каты көнкүреш калдыкларын һәм башка төр чүпләрне йортлар янына урнашкан контейнерлар капкачын ачып түгәргә иренмәсләр иде. Мөслим урамнарында чүп түгү өчен контейнерлар урнаштырылса да, халык чисталык мәсьәләсенә һаман битараф булып кала. Абзалов урамындагы күп фатирлы йорт ишегалдында бер үк кешеләр чүп савытының капкачын ачарга иренеп, чүпне янәшәдә генә калдырып китә. Менә тирә-юнебезне чиста тоту үзебездән тора инде, чисталыклар белән контейнерларны куйдылар инде. Кырына өеп китүчеләр бик күп инде. Читтән дә бик күп китерәләр. Үзебезнең, үзебезнең тирә-юньдәгеләр генә салса бик чиста булырлар, я машина машинасы белән китереп аткан кешеләр дә бар. Кооператив урамында күп фатирлы йортлар ишегалдында куелган чүп савыты кайчан карама өеп куелган чүп-чар белән күмелеп утыра. Кулланышта булган матрас та, өстәл дә, башка төзелеш материалларын да болгап кына атканнар шикелле. Арт башым белән булса да, һәр көнне бер башыма җыелган бер уч чүпне капрон капчыкка тутырам да чыгарып салам. Җитмәсә, ташланган чүпләрне дә шул капчыгыма салып барам әле мин. Миңа чисталык кирәк. Мин яратам чисталыкны. Контейнерлар янына чүпне ташлыйбыз, иптәшләр. Менә безгә удобство ясадылар. Ташламыйк, чисталыкны саклыйк. Үзебез яшәгән җирлеккә битараф булмыйча, булганны саклап яшәргә өйрәнсәк иде. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Хәзергә шулар, алда сезне Иманыбызга кайтыйк тапшыруы көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз. Change is coming. There's a light out from the sun. And I can see, see the dawn has just begun. A new home, a new way is on the horizon. We're making the world a better place. One person at a time. Making the world a better place. One day at a time. And it starts right now. Change the world. Change the world. Change is blowing like the wind through the trees. The wheels are spinning, and life is in motion. Is on the horizon. Кадерле милләттәшләр! Бөтен Россия халык исәбен алу илнең бөтен халык катнаша торган ил үсеше өчен кирәкле даими үткәрелүче чара. Аңа катнашу ирекле гамәл, һәркемнең үз ихтыярында. Телне, милләтне саклау күзлегеннән карасак, җан исәп безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызның иң ачык күрсәткече. Һәрберебез үз нәселенең, үз гаиләсенең үткәненә күз салсын. Ата-бабалары ничек яшәгән, аларга үз милләтен, телен саклап исән калу бервакытта да бит җиңел булмаган. Моны тарихтан да беләбез. Кайберәүләр хәтта Ватанын, ана телен яки татарча исемен югалтса да, милли җанын югалтмаган. Чөнки милли хис, телисеңме, теләмисеңме, ана сөте белән кереп, каныбызда яши. Ата-бабаларыбызның васыяте, аманаты булып яши ул. Бу аманатны тиешле иясенә, балаларыбызга, оныкларыбызга, яшь буынга, гомумән, киләчәгебезгә без тапшырырга тиешбез. Аманатка хыянәт итмик, кадерле милләттәшләребез. Безгә тапшырылган иң изге аманат, ана телебез, милләтебез бездә тукталып, югалып калмаска тиеш. Аны буыннан буынга җиткерү һәрберебезнең милләтебез каршындагы иң җаваплы бурычы. Әти-әниләребезне ярату, ата-бабаларыбызны ихтирам итү билгесе ул. Моны халык исәбендә катнашып, турыдан-туры белдерү иң үтемле, иң нәтиҗәле чара. Без бу хокуклардан әти-әни, әби-бабайларыбыз теләгәнчә горурланып, тулысынча файдаланырга тиешбез. Акыл белән эш итик. Бердәм булыйк. Бердәм булсак, без һичшиксез булдырабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين Барча галәмнәребезне тәрбия кылып торучы Аллаһ Раббыбызга бездән әйтелгән хәмед сәнәләребез булсын. Безнең сөекле пигамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнәребез барып ирешсен. Менә инде Аллаһның рәхмәте белән без сезнең белән иман баганаларының бишенчесенә килеп җиттек. Ул да исә Кыямәт көненә ышану, әл-иману бияумил ахири. Нәрсә соң ул Кыямәт көне? Һәм нинди мәгънәгә ия соң ул? Һәм нәрсә ул үз эченә керткән? Һәм ничек без аны аңларга тиешбез? Һәм ничек без ошбу көнгә әзерләнергә тиешбез? Менә шуның турында без сезнең белән сөйләшеп китербез, иншаллаһ. Кыямәт көне дигән сүзгә килгәндә, Инде кемдер әйтә, ахыргы көн дип, аның исемнәре дә бар. Яки инде кемдер әйтә, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримендә дә бик күп төрле исемнәр белән, инде галимнәр әйтәләр, 30-га якын хәтта ки исеме бар Кыямәт көненең. Сәгать көне булсынмы, Аллаһы Тәгалә басып тору көне булсынмы, сорау көне булсынмы, дип Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзенең Коръәни Кәримендә атый. Хәтта Коръәндә бар сүрә кайсысы Әл-Кыямә дип атала. Кыямәт көне. Һәм шушы сүрәнең иң беренче аятләрендә үк Аллаһы Тәгалә башлый, Лә уксиму бияумил кыямә ди. Ант итәм ди, кыямәт көне белән ди. Һәм нинди көн соң ул? Ул шушындый көн, кайсысында Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу барлыкка китергән бөтен дөньялар, бөтен җир шары, бүтән төрле планеталарны Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә юк итәчәк. Һәм шуннан соң Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә кире барлыкка китерәчәк һәм безләрне кире кубарылдачак. Һәм без кире бу дөньяга киләчәкбез. Әмма ул бу дөнья булмас, ул инде теге дөнья, ахирәт дөньясы булыр, җәмәгать. Һәм без, әлбәттә ки, ничек Аллаһ Раббыбызга ышанган кебек, пәйгамбәрләргә, китапларга, фәрештәләргә инанган кебек, кыямәт көнедә дә ышанырга һәм анарга әзерләнергә тиешбез. Һәм безнең сөекле пәйгамбәребез Мустафа, Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә әйтеп китте, дөреслектә кыямәт көненең әле билгеләре дә бар икәнлеге. Ул да исә аның якынлашуына бар олы һәм кече билгеләре. Һәм кече билгеләре алар бик күп. Кайбер галимнәр 40, 50, 60 билге дип тә әйтүчеләр бар. Һәм шуларның иң беренчеләреннән ул да исә Мөхәммәд пәйгамбәрнең, салләллаһу алейһи вә сәлләмнең, бу дөньядан китүе. Һәм шуларга ук шулай ук керә төрле дөньяда афәтләр булуы, дөньяда фәхшелек, зина кебек зур гөнаһларның киң таралуы, кешеләрнең оялмыйча начар гамәлләрнең кылулары, кешеләрнең бер-берсендә кат-кат зур, бөек булган биналар белән төзүдә ярышуы булсынмы? Һәм шулай ук инде хәзерге көндә ни кызганыч чагыла торган ана үзенә патша табуы кебек кече билгеләр, алар безнең күпчелеге инде булды дисәк тә була. Ә олы билгеләренә килгәндә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм аларны бер хәдистә санап китә һәм алар унау. Һәм алар, олылары, шуның кадәр тиз булырлар. Һәм әгәр дә берсе башланып китсә, калганнары ничек менә тисбе, әгәр дә безнең өзелеп төшә икән, андагы төймәләр тиз-тиз кыелган кебек, шулай ук зур билгеләр дә тиз-тиз рәвештә тәмам кылыныр. Шуларның арасыннан Дәҗҗалнең килүе, шуларның арасыннан Гыйсә алейһиссәламнең килүе, шуларның арасыннан хайван чыгулар һәм төрле җир тертерәүләр, җир төшүләр. Һәм шуның өчен, җәмәгать, Әлбәттә ки, шушы бөтен олы һәм кече билгеләр беткәннән соң, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә Исрафил фәрештәгә рөхсәт бирер сурга өрергә. Ә инде ничек пәйгамбәребез әйтте, инде Исрафил тынын алган, ди. Ул фәкать көтә Аллаһның әмерен. Ә Аллаһның әмере булганнан соң, Исрафил, алейһиссәлам, сурга өргәннән соң, бу җир шары һәм бөтен дөнья юкка чыгачак, җәмәгать. Һәм Кыямәт көне ул инде менә шул. Кайчан Аллаһы Тәгалә бөтен бу дөньяны бетереп, тәмам кылып, үзе генә калганнан соң ул әйтер, Кая соң үзләрен зур итүчеләр, кая соң үзләрен зурлап күрсәтүчеләр, кая сез? дип. Әмма, әлбәттә ки, берсе дә булмас. Һәм шуннан соң Аллаһы Тәгалә кире барлык Адәм балаларын, Адәм алейһиссәлам башлап, соңгы кешегә кадәр бу дөньядагы Аллаһы Тәгалә барысын да бастырачак һәм башланыр инде чынлыкта да Кыямәт көне. Сорау көне. Гаделлек көне, бүлү көне, аңлашу көне һәм безнең гөнаһларыбызны күрсәтү һәм безнең яхшы хәерле гамәлләрне күрсәтү көне башланыр инде менә шы кыямәт көнендә. Һәм шуның өчен, җәмәгать, менә ошбу баганага без бер шиксез дә ышанырга тиешбез. Һәм инде шуны белгәннән соң, аңлаганнан соң, ошбу көнгә без әзерләнергә тиешбез. Чөнки нәрсә генә әйтсәк тә бу дөньяда, нинди генә гамәл кылсак та, ничек Аллаһы Тәгалә әйтә, Ракыйбун Атид, бар ди сездән уң һәм сул яктагы фәрештәләр, кайсылары сезнең һәрбер гамәлегезне, һәрбер эшегезне язып баралар. Һәм шуның өчен ниндидер бер гамәл кылыр алдыннан, ниндидер бер, бәлкем, хата, ялгышлык кылыр алдыннан уйлыйк, кирәкме бу миңа, юкмы? Эшләргә миңа моны, юкмы? Әйтергә микән миңа бу сүзне, юкмы? Чөнки теге дөньяда бит мин аны күрәчәкмен. Һәм инде Аллаһ Раббул Иззә һәрбарчаларыбызга да безнең иманнарыбызны нык кылсын. Һәрбарчаларыбызга да үзебезнең динебезне өйрәнеп, хәерле гамәл кылып эшләргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәрбарчаларыбызга да ошбу кыямәт көне ышанып, анарга әзерләнеп һәм һәрбарчабызга да үзебезнең гамәлләребезне хәерле, дөрес сукмакларга салып, бер Раббыбызга гына гыйбадәт кылып, анарга гына сорап, анарга гына итагать итеп яшәргә Я Раббым, һәрбарчаларыбызга да насыйп ит. Безләрне төрле бәла-казалардан, авырлыклардан саклый күр. Төрле чирләрдән, менә бу дәһшәтле булган авырулардан, бәлаләрдән саклый күреп, шифаханәдә ятучыларга да, я Раббым, үзеңнең шифаларыңны биреп, сәламәтләнергә насыйп әйлә. Субханакаллаһумма бихамдих, әшһәдү ән ла илаһа илля әнтә, әстәгъфирука ва әтубу иләйһи.